Хөрмәтле Яңа Арыш урта мәктәбе укытучылары! Сезне чын күңелдән профессиональ бәйрәмегез белән котлыйбыз! Сез безнең иң кадерләребез, үрнәк алырлык кешеләребез. Сезгә укучыларыгызның рәхмәтенә төренеп, аларның ярдәмен тоеп яшәргә насыйп булсын. Сезнең турында күпме матур шигырьләр язылган, моңлы җырлар җырланган. Чөнки укытучы һөнәре гади һөнәр түгел ул. Ул һәр кешенең тормышында иң мөһим роль уйнаучыларның берсе. Сез һәр кешенең тормышына үз сулышыгызны, үз карашыгызны кертәсез. Еллар буе йөзләгән, меңләгән балага җан җылыгызны, көчегезне өләшкәннән соң да шундый мөлаем булып кала алуыгыз безне сокландыра. Бала күңелендәге ата-аналар күрми калган кайбер күренешләрне дә сез вакытында тоеп, иң кирәкле һәм мөһим сүзләрне әйтә беләсез. Бәйрәм белән котлыйбыз, сезгә бәхет, сәламәтлек, озын гомер телибез. Сезгә вәгъдә бирәбез, гел тырышып укырга, тәртипле, тыныч, уңган һәм ярдәмчел булырга. Бәйрәм белән!